Балташ районының Қарилі ауылында яшәүче 70 яшьлек Найля Галиеваға Россия президенті Владимир Путин Герой ана исемен бирде. Найля ханым 10 бала тәрбияләп үстергән. Беренче тапкыр 22 яшендә әни булган. Моңа кадәр ана дана ордены, башка медальләр белән бүләкләнгән. Бүгенге көндә яраткан әни, кадерле әби Найля ханым. Матур гаилә президент бүләген ничек кабул иткән? Бу турыда алдагы язмада. Кизинләрен дә, улларын да бәлешне бик яраталар, бик мактап тәмле булган дип ашыйлар. Ел көннәрен Найля Галиева бәлеш пешерүдән башлый. Атна сагында Найля ханымның 10 олма бертеге дә туган йортларындагы өстәл артына җыела. Шул 10 баланың 6-сы малай, 4-се кыз. Алар үзләренең эшләре бар, үзләренең фермерлары бар, берсенең фермер белән шөгыльләнә инде. Берсе Әлмәттә яши, укып чыккач та Әлмәткә китте инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Күп балалы әни сыер савучы булып эшләгән. Найля ханым әйтүенчә, бала үстерү мәшәкатьләре инде онытылган. Күңел түрендә иң шатлыклы вакыйгалар гына истә. Характерлары буенча төрлечә. Бер генә төрле түгел. Найля ханымның 9 баласы да Балташ районында төпләнеп кала. Эш урыннарында, районда. Найля апаның олы кызына 48 яшь. Семьяда иң олы бала инде мен. Безгә инде кичкенәләрне карап үстерергә эләкте инде. Күп маллар асрыйбыз. Шуларны карап инде. Гадәттә яшьләр тизрәк шәһәргә китү юлын карый, ләкин гаилә башлыгы Харисага балаларына авылда калырга кирәк дип кичкенә чактан ук сеңдереп килгән. Кызганыч, әтиләре моннан берничә ел элек бакыйлыкка күчкән. Авылда калуның төп сәбәбе инде безгә әтиебез авылда калырга дип өндәп килде инде кичкенәдән. Шәһәргә бик барасы килмәде. Шуңа да монда төпләнеп калуга карадык без. Бүген исә Найля Галиева әни генә түгел, иң бәхетле 18 онык өчен әби дә, хәтта бер оныкчыгы да бар. Мин әбигә 3 тапкыр атнага киләм. Ул безне бик тәмле ризыклар белән каршы ала. Әлеге шәҗәрә аеруча игътибарга лаек. Нәсел агачы булдырыр өчен мәгълүмат архивтан тупланган. Безнең менә үзебездәге инде соңгысы инде Харис Найля нәселе инде. Монда үзебездәге генә менә 10 бала таралып, алардан инде менәнчә бала үстерә бүгенге көндә. Найля Галиевага Россия президенты Владимир Путин Герой ана исемен бирә. Киләчәктә алтын хатынга медаль да тапшырылачак. Әлегә төгәл көне билгеләнмәгән. Динә Нишметдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.